Модельләрне барысында үзем уйлыйм. Миңа ул җайсызлык тудырмый, чөнки минем һәр вакытта да башта төрле идеялар. Бүгенге көндә нинди киемнәрне модада дип әйтеп була? Кайсы киемнәр актуаль? Үзем нәрсә кияргә мин әзер, шуларны мин клиентларыма тәкъдим итәм. Сезнең һәр күлмәгегезнең исеме бар дип беләм. Белемчә араларында инде Зөбәрҗәт, Сөембикә, Зифа, Нәфисә исемләре бар. Менә бу исемнәр нәрсәдән чыгып ушыла? Мин әйтмәс идем, менә ак һәм яшел генә мөселманнар кияргә тиеш дип, башка төсләрне кулланмаска дип әйме. Һәрбер дини илләрнең дә үз төсе бар. Безгә февраль аенда Радик Мухарлямович, ул инде туган авылым комплексының хуҗасы, безгә үзе шундый тәкъдим белән чыкты. Сезнең киемнәрегез сыйфатлы, менә теге кешегә күрсәтерлек, субханаллах, шул хәтлек ошады, гашык булдым сезнең киемнәргә дип әйме. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Соңгы елларда милли мөселман киемнәрен популярлаштыру буенча зур эшләр башкарыла. Шундый тырыш милләт җанлы шәхесләрнең берсе бездә бүген кунакта. Ул танылган дизайнер Альбина Фазлыева. Хәерле көн, исәнмесез? Хуш килдегез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Изге Рамазан айлары мөбарәк булсын. Шакыруыгыз өчен бик зур рәхмәт. Сезне күрүебезгә без бик шат, без рәхмәт килгәнегез өчен. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшыруыбызның кунагына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66. Һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Альбина ханым, әңгәмәбезне башлар алдыннан тамашачыларыбызны сезнең белән якыннанрак таныштырып битик әле. Сюжет карап битәргә тәкъдим итәм. Игътибар экранга. Балтач районының бер баш авылында яшәүче блогер, тегүче, дизайнер Альбина Фазлыева тумышы белән Киров өлкәсе кызы. Бер башка ул килен булып төшкән. Тик шул җирләр бу дип югалып калмаган, киресенчә, хыялын тормышка ашыру өчен яшьли зур хезмәт куеп, максатына туры атлаган. Янындагы гаиләсе, тормыш иптәше, балалары аның өчен терәк тә, илһам чыганагында булып торуын яшерми Альбина. Башта ул Казанга укырга, тегүчелек һөнәрен алу өчен килә. Биредә телесен ашырга хыяллана, үзен дизайнер буларак күрә. Тик язмыш планнарны башкачарак кырган икән шул. Кыз бала кияүгә чыгып, Балташка күченеп китә. Әмма Альбина сайлаган һөнәренә тугры кала. Башта өендә никах киемнәре, күлмәкләр тегә, блок алып бара. Тора-бара үзен дизайнерлык өлкәсендә дә сынап карый. Шул рәвешле бер-бер артлы кибетләрен, аннары никах үзәген ачып җибәрә. Хатын-кызлар өчен дини, милли һәм көндәлек кием салымны халык яратып кабул итә. Альбина үз мисалында нәфис хатын-кызның 1001 эшкә өлгерә алуын, гаиләнең карьера коруда илһам гына булуын дәлилли сыман. Чыннан да, яраткан эшеңә карата тугрылык саклауның нәтиҗәсе уңышка илтәдер. Менә шундый искиткеч шәхес бездә бүген кунакта. Ерак араларны якын итеп килгәнегез өчен дә рәхмәт, сезләребезне җиткерәсебез килә. Күлмәкләрегезне үзегез уйлап табасызмы, әллә инде ярдәмчеләрегез бармы? Һәм гомумән алганда яңа образлар ничек туа? Әлхәмдүлилләһ, күлмәкләрнең модельләрен үзем уйлыйм. Миңа калса инде Аллаһ Тәгалә һәр кешене үз таланты белән тудыра дип әйтик, һәм бу талант миндә бар, Аллаһка шөкер, ул минем нәселдән дә килә, чөнки минем дәвамиемдә гомер буе тегүче булган, бик күп хатын-кызлар белән эш иткән, мин инде кичкенәдән үк аның эшен, хезмәтен күреп үстем. Һәм менә без ислам диненә килгәч тә, ул заманда әле дини киемнәр бик юк дәрәҗәсендә иде, һәм мин ул вакытта ук мәктәптә укыганда үземә төрле образлар уйлап, шуны матур итеп, күлмәкләр, итәк белән блузкалар дәвамием ярдәмендә бергәләп кисеп, ул мине өйрәтеп тегә идем. Әле хәтерлим, студент вакытта да собеседование барганда шуны матур итеп, үзенчәлекле, үзем теккән киемнәр киеп барган идем. Бүгенге көндә дә модельләрне барысында үзем уйлыйм. Миңа ул җайсызлык тудырмый, чөнки минем һәр вакытта да башта төрле идеялар, инде тукыманы күрүгә үк минем күз алдыма инде нәтиҗәсе килеп баса. Менә шушындай модельдә булса, ул матур килеп чыгыр иде. Шуңа күрә бүгенге көндә Аллаһка шөкер барысында үзем уйлыйм, үзем планлаштырам.
Шулай эшләр бара. Демәгенде беренче чиратта сезгә гаиләгезнең тәэсире булган, йогынтысы булган, шулай бит? Әйе, минем ул нәселдән килә, дәваниемдә һәр вакытта да шулай идеяларга бой, аның да үзенең теге модельләре бар иде. Миңа да шул бирелгән дип саныйм инде. Әлхәмдүлиллә. Әмне сатып алучыларыгыз турында сөйләшеп бетсәк, сез нинди яшь категориясе өчен эшлисез? Менә бүгенге көндә милли киемнәр кемнәрне күбрәк җәлеп итә? Милли киемнәр, мин әйтмәсәм дидер, менә шушындый буын гына дип. Әлхәмдүлилләх, менә үземнең коллекциямны чыгарган вакытта, минем инде күптәнге хыялым бар иде, менә милли кием дигәч, безнең күз алдыбызга шундый шуар шобыр, сәхнә киеме күз алдына килә. Әйе, купшы дип әйтик инде. Мин һәр вакыт уйлыйдым, ни өчен бездә менә көндәлеккә дәген матур итеп шундый ул дини кануннарга да туры килә торган итеп милли киемнәр чыгаручы юк микән дип һәр вакыт уйлыйдым. Һәм менә үземнең кулыма төшкән инде күрәсең. Әлхәмдүлилләх, менә беренче коллекцияны чыгарганда мин инде милли стильдәге күлмәкләр чыгардым һәм анда ул күлмәкләрне иң беренче итеп сатып алып бетерделәр. Мин моңа бик шаккаттым һәм уйладым инде, менә безнең татар җанлы ханымнарыбыз шул хәтлек менә шушы киемнәргә сусаган икән, шул хәтлек теләгән икән дип уйладым. Алар менә көндәлеккә дә, әйтик бәйрәмнәргә дә, сәхнәдә генә катнашыр өчен түгел, эшкә дә киеп барыр өчен менә шундый киемнәр күптәннән инде чыгарасым килә иде. Аллага шөкер, менә яшьләр дә бик яратып ала, улы буын ханымнар да бик яратып ала. Мин әйтмәс идем менә шушындый категория гына дип. Димәк, һәр кем үзенә теләгәнен, үзе ошатканын табып ала. Әйе, әлбәттә. Һәм бу эштә инде белүемчә сезнең өчен төп терәк кеше ул инде әлбәттә ирегез. Аның турында да сөйләп үтсәгез иде. Аның өстендә нинди җаваплылык, ул нәрсәләр өчен җавап бирә? Әйе, менә минем блогымда инде күзәткән вакытта теге ирем бик еш күренмәсә дә, без аның белән һәр вакытта да бергә эш итәбез. Ул инде минем терәгем, Аллага шөкер, минем идеяларымны, бөтен фантазиямны чынга ашыручы дип тә әйтер идек. Һәр вакытта да теге ярдәм итә, үзенең төпле киңәшләрен бирә. Ул безнең Аллага шөкер шулай ук фантазиясе, идеяларга бик бай кеше. Без инде бүтән нәрсәне бергә эш итәбез. Шушы кибет эшләрендә, коллекцияны тутырганда да, менә хәтта материаллар сайлаганда да мин аның белән киңәшәм. Аның үзенең бик матур вкусы бар. Аның белән һәр вакыт киңәшәбез. Хәтта менә милли орнаментларга килгән вакытта да менә безгә дизайнерларны эшләп бирә. Аның белән киңәшеп, аңа ул хәтта менә бу яфрагын булайрак борып җибәрергә кирәк ахры, бу чәчәген әзрәк аскарак каратырга кирәк ахры дип менә без бөтен нәрсәне киңәшәбез. Булай инде эш барышында ул күбрәк юридический эшләрне алып бара, теге кагазьләр белән документ эше аның өстендә, һәм инде шулай ук товарны китерергә, алып кайтырга, шулай эшләр бара инде, Аллага шөкер. Бик килешеп эшлибез, ярдәмләшеп, киңәшеп торабыз. Менә милли бизәкләр дигәннән сез аларның тарихын өйрәнәсезме? Ничек итеп сайлыйсыз? Милли бизәкләргә килгәндә, әйе, тарихны барыбер теге менә күзәтәбез бит инде, элеккеге фотографиялардан дип әйтик, менә кайсылары сакланып калган инде. Әлбәттә, ул кызыклы, үзебезнең татар тарихы, алар менә ничек барлыкка килгән, менә элеккеге заманда бит инде халык теге эше дә күп булган, менә шундый мәшәкатьле тормышта да алар менә теге энә белән, җеп белән шуны матур шигүләр эшләп, күлмәкләрен бизәп, мендәр тышларын барыбер үзебезнең милли теге үзенчәлекләребезне теге үстен күргәннәр, алар аны үстерергә тырышканнар, басуда эшләгәндә менә тирә-юньдәге бөтен табигать краскаларын күреп, менә бөтен төсләрне кулланып дип әйтик инде, алар аны үстергәннәр. Һәм менә бездәге инде шулай ук милли орнаментларны төрле төсләрдә матур итеп чәчәкләр, анда яшеллек, шушы матур элементларны алып, теге үзебезнең теләкне белдереп, без эшләтеп алабыз аны дизайнердан. Дизайнер инде безнең таләпләрне тыңлаганнан соң менә кайсы өлештә булырга тиеш шул милли узор, нинди типтарак, менә нинди элементлар кирәндә, ул барысында тыңлый, инде безгә кирәкле форматта аны эшләп, без аны инде шигүчегә тапшырабыз бу эшне. Ул инде аны шигә. Нинди кызыклы процесс бар икән. Бер күлмәккә шигү якынча ярты сәгать вакытны ала. Бүгенге көндә без ничә меңләгән күлмәк эшлибез һәм менә күз алдыгызга китерегез, күпме вакытны ул таләп итә.
Әмне киемнәрегезне теккәндә замана таләпләренә игътибар итәсезме? Әйтик, моданы күзәтеп барасызмы? Моданы әлбәттә инде аңа құлақ салмыйшы да булмый, ләкин әйтмәсәм менә түгел мода ошагына без кайгыртабыз, мода ошагына барабыз дип. Безнең бит әле мода гына түгел, ул дини кануннарга да туры килергә тиеш киемнәр. Шулай ук ул безнең милли традицияларыбызга да туры килергә тиеш. Аннары менә безнең киемнәргә игътибар итсәгез, дини киемнәр кибетләре бик күп, брендлар да күп, Аллага шөкер, сайлау мөмкинлеге зур. Ләкин миңа калса, менә үзебезнең татар стилендә, менә безнең менталитетка туры килә торган киемнәр моңарчы җитми иде. Һәм без бу өлкәдәшләргә тырышабыз, шулай ук озын күлмәкләр генә түгел, менә укытучы кешеләр бар безнең, әйме, шундый офисный эшләрдә эшләүчеләр, аларның да матур итеп, затлы итеп киенәселәре килә, һәм гел озын гына күлмәкләр түгел, миди вариантлар, әйме, шулай озын жилет белән шалбарлар, туника белән шалбарлар, менә эш вакытында аларга уңайлы булсын өчен, шулай ук үзебезнең татар стилендәрәк дип әйтик, инде үзебезнең менталитетка туры килә торган киемнәр башкарабыз. Әмне бүгенге көндә нинди киемнәрне модада дип әйтеп була? Кайсы киемнәр актуаль? Миңа калса, бүгенге көндә инде җайлы киемнәр актуаль. Һәр кеше үзенә җайлыны, уңайлыны, сыйфатлыны сайлый дип әйтер идем. Әйтәм бит, мин әйтмим, менә безнең анда түгел модага гына туры килә дип. Минем гомумән ниятем ул хатын-кызны шундый зиннәтле, шундый затлы итеп киендерү. Менә бүгенге көндә модада әгәр дә оверсайз, шундый иркен киемнәр булса да, мин ул киемнәр бездә юк дип әйтмәс идем, кемдер көндәлеккә андыйны сайларга мөмкин, ләкин күбрәк өстенлек бирәм нәкъ менә шундый классикага, менә хатын-кызны нәзакәтле итеп күрсәтә торган, үзен шундый матур итеп, затлы итеп күрсәтә торган киемнәргә. Чөнки мин үзем шулай киенергә яратам, һәм шулай ук үземнең аудиторияма, үземнең клиентларыма шундый киемнәр күбрәк таләп итәм. Менә үзем нәрсә кияргә мин әзер, шуларны мин клиентларыма тәкъдим итәм. Төсләр турында да сөйләшеп үтик әле. Менә күпчелек дизайнерларыбыз мөселман төсе ул яшел һәм ак төсләр дип әйтә. Бу фикер белән килешәсезме һәм үзегез нинди төсләргә өстенлек бирәсез? Мин әйтмәс идем, менә ак һәм яшел генә мөселманнар кияргә тиеш дип, башка төсләрне кулланмаска дип әйме. Һәрбер дини илләрнең дә үз төсе бар. Мәсәлән, хәтта менә без әле генә гомрәдә булып кайттык, анда дини Саудовская Аравиядә дип әйтгәндә, киресенчә хатын-кызлар күбрәк корадан киенә. Әйе, менә әйтәсез бит, дини төс ак һәм яшел дип, алар менә киресенчә корадан. Мин әйтмим, ак белән яшелдән генә булырга тиеш дип. Миңа калса, менә безнең татарлар, алар күбрәк өстенлек бирә ачык төсләргә. Шулай ук аксыл, яшькелт, зәңгәр су, шәмәхә, розовый дип әйтик инде. Ул безнең табигать төсләре. Барысы да шундый ачык, һәм без менә киемнәрдә тукымаларны сайлаганда да күбрәк шушындый ачык төсләргә игътибар бирәм. Безнең кибетләрдә алай караңгы, карасу төстәге киемнәр бик юк дәрәҗәсендә. Әйе, бәлки бер-ике вариант кына булыр, күбрәк үземдә ачык төсләр яратам һәм тукмаларда шундыйларны тәкъдим итәбез. Әйе. Аннан соң сезнең һәр күлмәгегезнең исеме бар дип беләм. Белемчә араларында инде Зөбәрҗәт, Сөембикә, Зифа, Нәфисә исемләре бар. Менә бу исемнәр нәрсәдән чыгып ушыла? Бу төскә бәйлеме, әллә инде фасонгамы? Бәлки башка сере бардыр. Гомумән, менә киемнәргә исем кушу ул бик җайлы. Мәсәлән, клиентларның үзләренә үк. Безнең бит инде берничә кибет булгач, теге аңлашыр өчен дә кайбер вакыт клиентлар сорагач, без инде Балтачтагы күлмәкне мәсәлән Казанга илтә дә алабыз, әйме, теге заказ булса дип әйтик. Андый очракта үзебезгә аңлашыр өчен, эшләр өчен дә безгә бик уңайлы. Шулай ук менә үзебезнең клиентларыбызга да тәкъдим итер өчен аның исеме булгач, ул барыбер башка төрлендидер, үзенчәлекле булып тоела. Бигрәк тә милли күлмәкләргә без шундый матур татар исемнәре бирергә тырышабыз. Кай вакыт әле исемнәрен үзебезнең язылучылар белән бергә сайлыйбыз. Опрос куябыз да, нинди исем кушарга микән бу күлмәккә, әйдәгез ярдәм итегез әле дип. Шундый күп идеялар килә, шундый матур исемнәр тәкъдим итәләр, һәм менә без шулай язылучыларыбыз белән бергә бу исемне сайлыйбыз. Менә ничек икән. Әйе. Аннан соң сез бүгенге көндә никах үзәгендә дә эшли башладыгыз, шулай бит.
бит. Һәм сез инде ныклап торып никах күлмәкләре тәкъдим итәсез. Менә бу идея ничек килеп туды? Дөресен әйткәндә, менә бу никах күлмәкләре чыгару минем теге хыялымда бар иде. Ләкин мин аны тегеләй дә уйлап карыйм, булай да уйлап карыйм. Бер 3-4 күлмәк кенә кибетләребездә элеп куеп, алай тәкъдим итәсем килмиде. Чөнки менә никах индустриясе ул бик зур өлкә. Анда кәләшкә бик күп игътибар кирәк, аңа сойлашырга. Ул бит инде аның барыбер шундый иң кадерле истәлекле көне бит инде. Аңа шундый матур итеп теге озак вакыт биреп эшлисе килә. Үзебезнең кибетләрдә куеп булмый, ләкин ничек башкарырга мин инде теге аңлап бетермидем. Һәм менә Аллаһ Тәгалә барыбер кешенең теләгенә күрә үзе юлларын ача дип әйтегенә альхамдулиллах. Һәм безгә февраль аенда Радик Мухарлямович, ул инде туган авылым комплексының хуҗасы, безгә үзе шундый тәкъдим белән чыкты. Сезнең киемнәрегез сыйфатлы, менә теге кешегә күрсәтерлек, субханаллах, шул хәтлек ошады, гашык булдым сезнең киемнәргә дидем. Безгә инде андый сүзне ишетү бик теге рәхәт булды. Һәм менә милли стильдә булуы дагын теге аларның эшчәнлеге белән дә туры килә бит инде. Алар да шул үзебезнең милләтне үстерү өстендә эшлиләр. Һәм алар безгә тәкъдим иттеләр үзләренең бер бинасын, шунда да никах күлмәкләре кибете ачсагыз дип. Без инде уйладык та, безнең ул вакытта әле никах коллекциябыз юк дәрәҗәсендә бит инде. Һәм без кызу-кызугына тиз-тиз бер ай эчендә шушы эшне башкарып чыктык, Аллага шөкер. Бик матур күлмәкләр иҗат иттек. Алар да шулай ук милли изюминка белән дип әйтегәндә, чөнки менә барыбер никах ул безнең татарларның горыф-гадәте. Ул шундый милли стильдә үтсә матур бит инде, милли күлмәк белән теге сәхнә киеме итеп түгел, менә барыбер хотя бы теге татар орнаменты булса, шундый үзебезнең миллилекне ассызыклап үтә торган күлмәк булса матур кебек тоела иде инде миңа. Менә шундый күлмәкләрдә тудырдык, шулай классический вариантларда бар. Менә Аллага шөкер, апрельнең башында эшли башлаган идек. Бик яратып кабул иттеләр. Анда безнең туй күлмәкләре дә бар, никах күлмәкләре дә бар. Кәләшләр киләләр, безләрне менә шу көннәренә әзерләнеп китәләр. Бик сөенәм. Миңа калса, шушы урында сюжет карап үтсәк бик урынлы булыр. Сюжет аша без инде никах үзәгенә сәяхәт кылырбыз. Игътибар экранга. Әле күптән түгел генә изге Рамазан айында туган авылым комплексында яңа никах үзәге ачылды. Аның башында танылган блогер, дизайнер Альбина Фазлыева торуын сез дә ишетеп өлгергәнсездер. Никах үзәгендә безнең кәләшләр килеп, безләренә матур-матур күлмәкләр сайлап, һәм башларына матур итеп яулыклар бәйләп, һәм дә инде бизәндереп тә китә торган хезмәттә күрсәтәбез. Сер түгел, Альбина ханым хезмәтләрендә миллилекне күрсәтергә, халкыбыз бизәкләренә басым ясарга ярата. Бу күренеш никах күлмәкләрендә дә чагылыш тапкан. Нәкъ тә менә шушы милли киемнәрне яратып ала икән. Никах мәҗлесләре өчен тегелгәннәре исә бөтенләй аерым игътибарга лаек. Әйе, бик яратып сайлыйлар. Яшь кызлар да, оларак апайлар да инде бик яратып, именно менә орнамент белән, видимо, хәзер модага да кирип китәдерме инде ул, бик яратып алалар. Хатын-кызны бизәүче төп нәрсә аның яулыгы диләр. Бу матурлык дөньясында хезмәт куючы кызлар яулык бәйләүнең берничә ысулын өйрәтте. Аларның берничәсен сезнең игътибарга да тәкъдим итәбез. Бу әйбер ничек атала? Объем дип атала инде. Буның озын чәчләр булмаганга, кичкенә чәчләргә бу вообще әйбер инде теге чәчтә, потому что башта объем булып торырга тиеш. Бәттер резинкага җыябыз. Мен сезгә самый теге Иң җайлы вариант. Вариантны күрсәтәм инде. Шәчләрне махсус күпертмә белән җыйганнан соң башлык киябез. Ул шәчләр биткә төшмәсен, ялгыш ачылып китмәсен өчен кирәк. Бик кызык күренеш инде укырдан карап торганда. Башлык шәчләрне җыюдан тыш күпертмәне ныгыту өчен дә кирәк. Аннары инде төпелеш яулык бәйләүгә күчәбез. Безнең очракта ул тюрбанлы палантин. Хәзер менә шушы тюрбанны киябез. Бу шундый җайлыгына. Алдан уже готовый. Артан без наша типки ягына бәйләп куябыз да. Менә төш төрлечә киеп була. Бу беренче варианты була диек. Намысы беренче вариант була, если менә бәйттереп куялар. Безнең кенарда да бар инде ул. Бәйттереп, намысы беренче вариант. Яулык бәйләүнең ысуллары бихисап күп төрле булырга мөмкин. Булары шуларның бер икесе генә әле. Фантазия һәм күз аллауны эшкә җиңсәң,
Бу саннарны бик күпкә арттырырга була. Никах үзәгенә килгәнбез икән инде, берәр купшы күлмәкне киеп карамасак дөрес булмас. Мин яулыгыма туры китереп, күлмәкнең дә зәңгәрен сайладым. Әлбәттә, милли бизәкләр чигелгәненә иң башта күзем төште. Шуннан да, халкыбыз гореф-гадәтләрен, мәдәниятен саклап калу өчен мондый никах үзәкләре бик кирәк. Биредәге матурлык күңелләрне илһамландыра, чисталык, паклык өсти. Шуннан да искиткеч күлмәкләр. Әңгәмәләрегезнең берсендә мин һәр вакыт сыйфатлы, яхшы тукмалар алам һәм иң оста тегүчеләр белән эшлим дип әйткәнсез. Әмма бүгенге вазгыятьнең сезнең эшчәнлегегезгә тәэсире булдымы? Әйтик, бәяләр артуга килгәндә. Бәяләр арту бездә генә булмады, бөтен җирдә булды бит инде, әмма тукымаларга бәя артты, фурнитурага дип әйтик инде, хәтта теге менә хезмәткәрләргә бәяләрне арттырдык һәм моннан качып булмый инде, чөнки бу безгә генә кагылган әйбер түгел, бөтен илебезгә кагылган әйбер. Миңа калса инде бу Аллаһның бер сынавы һәм бу вазгыятькә адаптироваться итәргә кирәк дип саныйм. Аллаһка шөкер, теге була. Ни кызганыч, шуның белән инде безнең тапшырыбыз үзенең ахырына да якынлашып килә. Сезне һәм барлык телевизор караучы тамашачыларыбызны Улуг Рамазан ае белән ихлас күңелдән котлыйм. Сезгә эшегездә зурдан-зур уңышлар телим. Киемнәрегез халкыбызның тәнен дә, күңелен дә җылытсын иде дигән теләктә калам. Килгәнегез өчен рәхмәт. Сау булашабыз. Рәхмәт бик зур. Сез Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруын карадыгыз. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.